إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأصلي وأسلم على هاتم المرسلين وسيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد дөньяларны, барча галәмнәрне, барча җанлы һәм җансыз булган барча мәхлукларны үзенең киң кодрәте белән, рәхмәте белән яратучы, гыйбадәт кылырга лаеклы булган бердән-бер зат, тумаган һәм тудырылмаган, тиңдәше булмаган Аллаһ Раббыбызга хәмед сәна мактауларыбыз булса иде. Ул Аллаһ әниләребез карнында безне ярты тамчы мәни суыннан адәм баласы буларак яратып, соңында үзе әйткәнчә безгә үзе теләгән төс-кыяфәтне биреп, сәламәтлек белән, шушы тәнебез белән, иман белән, акыл белән зиннәтләп шушы дөньяга килүебезнең сәбәпчесе булган Аллаһ Раббыбыз бер үзе генәдер. Һәм соңында, әлбәттә, безнең сөекле пәйгамбәребезгә, Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребез түренә чыккан салават шәрифләребез булса иде. Мөхтәрәм җәмәгать, һәр башаларыгызга да зур ихтирам белән әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Раббыбыз шушы очрашуыбызны, шушы җыелуларыбызны, шушы дәресләребезне үзенең бер гыйбадәте итеп, ихлас күңелдән кылган гамәлләребез итеп кабуллардан әйләп, иншалла, иннәмәл амәлү бинният ди, нинди максат, ният белән җыелган булсак, шушы хәерле булган, ике дөньябызга да хәерле булган максатларыбызга ирешергә Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсә иде. Менә шушындыйрак тавыш белән сөйләшәм, барып җитәм арткы стенага кадәр. Барып җитә, барып җитә, әле килеп бәрелеп үземә дә килә әле, хайран сизелеп тора шулай. Әйе. Ярар, хәерле сәгатьтә җәмәгать, бисмиллаһир рахманир рахим. Менә Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Раббыбыз насыйп иткәч, шулай очраштык сезнең белән. Мин Мөдәррис хәзрәт Гыймранов булам инде. Э, шулай менә Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән 14 яшьтән миңа миңа хәзер 36 14 яшьтән Аллаһ Раббыбыз насыйп итте э, аның каршында басып намаз укып, дингә кереп, шулай иттереп э, аның рәхмәтенә ирешергә Аннан соң инде шулай ныклап торып кызыксынып киткәч, шулай үзебезнең Татарстаныбызда ике уку йортында инде э, гыйлем алдык. И, дәвам итәбез инде, гел дәвам итеп торырга кирәк, гыйлем алуны туктатырга ярамый. Шулай иттереп, менә хәзер инде 10 э, елдан артык шушы хезмәтне башкарабыз, Аллаһ юлында тырышлык хезмәтен дип әйтәм инде мин аны. Эш дип әйтәсем килми. Э, хезмәтне Аллаһ юлында шушы хәзрәтлек юлын кешеләргә дин ислам тарату, укулар, укытулар, балалар укытабыз, олылар укытабыз шулай иттереп. Әлхәмдүлилләһ, әкренләп кенә эшләп йөрибез. Өйләнгән, күп балалы әти мин, әлхәмдүлилләһ. Менә шундый Аллаһның рәхмәте әле киң, шулай итеп яшәп, эшләп йөрибез. Әлхәмдүлилләһ. Теге Кай вакытта бит җәмәгать безнең шундый әйбер бит инде әйтем бар татар халкында киемгә карап каршы алалар ди, акылга карап озатып калалар ди. Шуңа күрә ак күлмәкләр киеп килдем инде сезнең каршыгызга да шулай итеп әлхәмдүлилләһ әйтәм. Шулай нитмәсеннәр дип. Минем бик яхшы бер дустым бар. Хәзрәтем бар, укытучым бар. Рамил хәзрәт инде шул әйтә, синең кебек яшь вакытта ди бер шулай бер җыелышка, бер мәҗлескә, бер вәгазьгә килгәч ди, хуҗа хуҗабикәләр ди минем килгәнне күрмичә калып ди, кунаклар җыелып, минем хәзрәт икәнне белеп, түр башына кертеп утырттылар да ди. Шулай матур итеп кенә сөйләшкән вакыт утырабыз ди, синең кебек яшьрәк вакытлар әле ди, Рамил абый әйтә. Хуҗа белән хуҗабикә чыкты дагын, ди. Хуҗа чыкты, хуҗабикә чыкты да, озак итеп миңа карап-карап-карап торды да, әйтеп куйды, ди, улым, мулла урынына утыргансың, кит анда, мулла килә хәзер, дип, ди, мине, ди, куалап ята, ди, түр башыннан, ди. Шуңа күрә менә э, минем җәмәгать килүемнең сәбәбе, менә монда өлкән-өлкән абыйлар утыралар, апалар утыралар, әлхәмдүлилләһ, Алла рәхмәте булсын сезгә. Хөрмәт итеп Аллаһ Тәгаләнең йортын, Аллаһ Тәгаләнең динен, аның гыйлемен, э, ишетүегезгә һәм ишетеп кабул итүегезгә. Монда минем эш бик кечкенә генә, чөнки мин инде ишеттерүче генә. Расулебезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә дә әйткән, бик борчылгач, теге халкы килмәгәч, дингә аңламагач, инде бик кайгырган, бик борчылган Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аннан соң инде Аллаһ Раббыбыз аны тынычландырган бит инде. Борчылма дигән, тынычлан дигән, синең ишеттерү дигән, ишеттерү, аларның әгәр дә инде аңлап килүләре калебләренә карата миннән дигән, шуңа күрә менә монда инде минем эшем сезгә Аллаһ Раббыбызның хак динен ирештерергә, ә инде сез безнең күңелебезгә, калебебезгә, акылыбызга аның кереп урнашуы Аллаһ Раббыбыздан. Моңа лаеклы булсаң гына, әле ул бик зур кыйммәт җәмәгать. Зур кыйммәтле әйбер ул гыйлем дигән сүз, ә моның белән яшәү. Менә мин инде уйладым, нәрсә турында берничә кадәр вәгазь әйтеп китим икән дип. Монда теге минем инде гыйлем белән э, мактану масаю да ни э, монда хикмәте түгел, күп белүем турында да әйтү түгел. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи вәссәлам әйтеп кайдалган булган җәмәгать. Ул әйткән булган, кем дә кем дигән гыйлемне галимнәр белән ярышыр өчен алса дигән, үзен күрсәтергә дип. Яисә дигән ахмаклар белән сүз көрәштерергә дигән, яисә үзен күрсәтергә дип ала икән дигән, үзенең үзенең урынын э, җәһәннәмнән эзләсен дигән. Шуңа күрә вәгазь сөйләү ул бик шундый теге җаваплы әйбер инде. Һәм гыйлем дә ул бик кыйммәтле әйбер. Аллаһ Тәгаләнең хидаяте, бүләге ул иң олуг бүләк бу дөньяда. Менә динебез җәмәгать Аллаһ Раббыбыз безгә шушы динне үзе белән, мин инде теге гадиләштереп әйтәм инде, үзе белән ике арада элемтә өзелмәсен дип биргән. Менә ата-ана белән бала аралашмыйча яшәсә, Күрше белән күрше дусты булып аралашмасалар, туган белән туган, ир белән хатын аралашмаса, бу дөньяда яшәү бик кыен булыр иде. Атабыз Адәм белән Хава анабыз нәфескә бирелделәр дә, җимешне каптылар бит инде җәннәттә. Һәм Аллаһ Раббыбыз аларны э, аннан куды дип әйтик инде, чыгарды дип әйтик, җиргә төшегез диде. Һәм менә җәмәгать Ибн Кәсир, олуг галим, Касасул Әнбия китабында үзенең шушы Адәм алейхиссәламнең бүлегендә иң беренче башында ук шундый бер китерә анда э, хәлне Адәм алейхиссәлам җиргә төшү белән Аллаһ Раббыбыздан дога кылып сорый, менә бу дөнья дога белән башланды. Бу дөнья дога белән башланды. Менә кеше яши башлау белән бу дөньяда иң беренче эше тәүбә һәм дога булды. Җир, җир йөзенә нигез адәм баласының хәятенә дип әйтик инде, тормышына, бу дөньяга салынды, яшәвенә нигез гыйбадәт белән салынды, дога һәм тәүбә белән. Аллаһ Раббыбыздан Адәм алейхиссәлам сорады бит инде. Тәүбә кылсам, диде, мине гафу итәрсеңме? Гафу итермен, диде. Җәннәткә кертерсеңме? Кертермен, диде. Һәм менә атабыз Адәмнән алып, атабыз Адәмнән алып, соңгы көнгә кадәр Аллаһ пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә кадәр дип әйтик дөресрәге, Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәрләр җибәреп торды, шушы пәйгамбәрләргә җибәреп торды үзенең э, кәлимәләрен, сүзләрен, үзенең китапларын иңдерде. Беләбез, безнең Зәбур бар, Тәүрат бар, шулай бит инде, Инҗил бар, Коръәни Кәрим бар, әлхәмдүлиллә. Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтте, әгәр дә менә диде, шушы мин биргән юл белән барсагыз, минем белән араны өзмәсәгез, башка әйбергә ширек кылмыйча миңа гына гыйбадәт кылсагыз, диде, Инша Алла, мин сезне җәннәтле итермен, диде. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля җәмәгать Әл-Имран сүрәсендә әйтә, Аллаһның әркәненә нык ябышу белән ябышыгыз, ди. Аллаһның арканы нәрсә дигәндә, күпчелек галимнәр ул аятка тәфсир китергән вакытта әйтәләр инде нәрсә инде Коръән һәм сөннәт дип әйтәләр галимнәр. Менә шушы ике әйберне калдырган. Һәм җәмәгать динебез шуның кадәр менә җәмгыятькә әгәр дә динне дөрес аңлап, Аның белән ихлас рәвештә, ихлас рәвештә гыйбадәт кылып яшәгән очракта Аллаһ субхана ва тааля җәмәгать вәгъдә бирә, мин сезне ди ике дөньяда да бәхетле итәм ди. Ике дөньяда да бәхетле итәм ди. Ассаламу алейкум. Аллаһ Тәгаләнең шундый сүзе бар, "Вализалика халакахум" ди. Вализалика халакахум. Нәрсә дигән сүз? Мин сезне бу дөньяга бәхет өчен яраттым, ди. Бәхет өчен дигәндә, ул теге зур байлыклар, зур машиналар, әллә нинди дәү-дәү йортлар турында сүз бармый. Күңел тынычлыгы белән, җитәрлек мал белән, хидаят белән, иман белән яшәү, шөкер кылып. Инә шәкәртум ләзидәннәкум ди бит инде. Аллаһ та шөкер итсәгез арттырырмын ди. Менә шулай иттереп, атабыз Адәмнән алып бүгенге көнгә кадәр дип әйтик, дин бер булды, Раббыбыз бер булды, аның диннең сөннәте бер булды. Иннә динә индаллахил ислам ди. Менә кай вакытта әйтәләр, ни өчен менә бу дин бар, бу дин Аллаһ Тәгалә бер нишләп диннәр дип юк. Хәтта мөселманнар да әйтәләр кайвакытта, дин җәмәгать бер булган. Һәр вакытта Адәм әйткән лә илаһа илляллаһ дип, шуны ук әйткән Нух та, шуны ук әйткән Худ та, Салих та, Ибраһим да, Исмәгыйль дә, Исхак та, бөтен пәйгамбәрләр лә илаһа илляллаһ дигәннәр. Лә илаһа илляллаһ, Сөләйман Расулуллаһ булырга мөмкин, Нух Расулуллаһ булырга мөмкин, Исмәгыйль Расулуллаһ булырга мөмкин, ахыргысы Мөхәммәд. Дин һәр вакытта да бер булды. Һәм Раббыбыз һәр вакытта бар, бер, һәм аннан башка илаһ юк. Ә аның менә кай вакытта төрле булулары, ул инде адәм баласының күпчелек вакытта үзенең теге исем кушып, нәрсәдер уйлап табып, кайвакытта инде нәфес кайвакытта белеп бетермәүдән, Аллаһ Тәгалә белүчерәк, без инде бәя бирүче түгел. Әмма дә ләкин дин беркайчан да ике дә, өч тә, дүрт тә булмады. Ислам дине башыннан алып соңгы көнгә кадәр бер һәм башка дин юк. Аның шәригать хөкемнәре төрле булгандыр. Шәт, Муса алейхиссәлам бәлки өч вакыт намаз укыгандыр, без бишне. Зәкәт шәт башка төрле формада булгандыр, безнеке хәзер. Ике бер туганга бер юлы өйләнергә ярагандыр, хәзер ярамый. Ләкин аның нигезе лә илаһа иллаллаһ дине, аның әйтик инде шушы ышануы, иман, ихсан, ул бер булды һәр вакытта да. Моны бутарга ярамый. Менә җәмәгать динебез шуның кадәр әлхәмдүлилләһ тормышка, әгәр дә дөрес аңлап ихлас яшәсәк, файдасы күп аның. Гаиләгә дә, җәмгыятькә дә, Гай, э, нигә дә, туганнарга да. Менә бер мисал китерәсем килә сезгә. Бер мисал китерәсем килә. Ул бит инде пәйгамбәрләр килә тордылар, китә тордылар. Халык әшәкеләнә торды, иманга килә торды, бозыла торды, яхшырак гел шулай итеп килде инде. Менә хәзер дә карасагыз. Иманлы кешеләр бар, ну, инкар итүчеләр бар, шулай бит инде төрлесе бар, иманлы, имансызы бар, намазлысы, намазсызы бар, гыйбадәтлесе, гыйбадәтсезе бар. Менә Нухны гына алсак, Нух алейхиссәлам вакытында нәрсә булды? Нух алейхиссәлам вакытында 950 ел бит инде чакырды. 950 ел чакырып та, кайбер галимнәр әйтәләр, анда 60-тан э, алып 160-ка 160-ка кадәр генә кеше иман китергән. Бүген әлхәмдүлилләһ. Менә иң иң күп ияртү иярүче, үз артыннан ияртүче пәйгамбәр ул кем? Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Кыямәт көнендә пәйгамбәребездән дә нәрсә ди? Мин сезнең күплелегегез белән ди горурланырмын диде кыямәт көнендә. Шуңа күрә хатыннарга да бит инде э, өйләнгән вакытта күп бала алып кайта торган шушындый хатыннарга Өйләнегез, мин сезнең күплелегегез белән кыямәт көнендә горурланырмын, диде Расулебез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Булачак пәйгамбәрләр аның артыннан берничә генә кеше ияргән пәйгамбәрләр булачак. Без менә иң соңгы өммәт, кыямәт без иң күбе, ләкин кыямәт көнендә без иң беренче булачакбыз, Расулебез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Безнең өммәттән җәннәткә керүчеләр дә иң күп булачак, чөнки Расулебез саллаллаһу алейхи вәсәлләм 70 мең диде хисапсыз, һәр 70 меңе Нең һәрбер 70 меңнең һәрбер меңе үзе белән тагын 70 мең алыр, диде. Хәтта сафларның санын әйтте. Ничә сафны минем өммәтем менә шулай җәннәткә керүчеләр, диде, шушы сафныкы, диде Расулебез саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Безгә шундый зур приоритетлар биргән, безгә дин җиңеләйтелгән. Безгә дин җиңеләйтелгән. Карагыз, Муса пәйгамбәрнең халкына нинди гөнаһ кылган вакытта нинди җәза куелган иде, безгә юк. Аллаһ субхана ва тааля безгә иң кыска гомер биргән. Безнең уртача 60-70 яшь, 80, анда иң күбе 90-100 инде. Бик әз андыйлар. Да? Э, чагыштырганда. Ләкин әҗерне э, бөтен бер кавымга бирмәгән кебек безгә биргән. Шушы кыска гомер эчендә хәерле, файдалы эш эшләп китер өчен. Ул бит Аллаһ Тәгалә Бәкара сүрәсендә нәрсә ди? Утыртасыз бер башак ди. Аннан ничә башак үсә ди? Җиде башак үсә ди. Һәр башакта тагын йөзәр орлык ди. 700 мәртәбә ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә вәгъдә бирә, 700 мәртәбә кимендә арттырам иншалла ди, гамәлегезгә ди. Ягъни әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху дисәз, иншалла 30 савап. Шуны Инша Алла, Аллаһ теләсә, 700 мәртәбә Аллаһ Тәгалә шушы 30-ны тагын арттыра әле. 3 җидең 21. Образно әйтсәк инде, математика чутлаганда болай мин, чтобы представление булсын башта дип әйтәм. Намаз 50 вакыт кушты, 5 вакытка калды, Муса белән сөйләшә-сөйләшә беләбез. Калды, Аллаһ Тәгалә әйтте, 50 вакыт диде микән, 5 вакыт укыйсыз, 50 вакыт укыган кебек әҗер бирәм диде, иншалла. Җиңеләйтелгән. Шулай бит, һәрбер безнең менә гаиләдә тоткан акча булсын, күрешүләр, сөйләшүләр, очрашулар, бер ярдәм итүләр, мөселман кешесенең җәмәгать бер аның пустой әйбер юк. Хәтта тик тору да гөнаһ эшләмичә, иншалла, ул да ул да садака. Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтте. Сахих. Шуңа күрә безнең өчен җәмәгать дин җиңеләйтелгән. Һәм менә бу диндә шундый зур көч бар. Карагыз, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм бит инде менә без әйттек, килә торды, китә торды дип, Нух алейхиссәлам дога кылды нәрсә дип? Шушы 950 ел эчендә дә 160 кына кеше дингә килгәч, әй Раббым диде, юк итсәң иде ди бөтен бөтен э, динсезләрне. Синең динле, иманлы бәндәләреңне кызыктырып, диннән авыштырмасыннар өчен, аннан соң бит инде шушы бөек су басу булды бит инде. Аллаһ Тәгалә хәләк итте бөтен динсезләрне, имансызларны без беләбез. Аннан соң тагын килде шундый период, шундый чор, иманлылар гына калып, гамәл гыйбадәт кылып яшәп, Нух алейхиссәламда ширеккә нигез салынды, потлар ясап, гыйбадәт кыла башладылар потларга. Шуннан китте ул. Аннан соң килде Худ, анда тагын бүленделәр, тагын имансызлар барлыкка килде, тагын газап килде. Менә бүгенге көнгә кадәр шулай килдек, килдек, менә дәвам итәбез. Расулыбыз саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә дә әйтте, арагызда ачыктан ачык курыкмыйча зина кылына башлагач, үлчәгәндә ялганлый башлагач, Имамнарыгыз, казыйларыгыз, хәзрәтләрегез Коръән белән хөкем итми башлагач, яңгырыгыз киметелер, ризыкларыгыз киметелер, алдагы кавемнәрдә булмаган чирләр, авыртулар килер диде. Бармы? Бар. Аллаһның вәгъдәсе хак җәмәгать. Шуңа күрә менә һәр вакытта шундый бер канун эшли. Бар яхшы гамәл, бар савап. Бар гөнаһ, бар газап. Әгәр дә син инде Аллаһ каршында берәр бәяң булса, Аллаһ сине яратса гына, гөнаһ өчен сиңа газап бирә. Аллаһ сине яратмый икән, моның сахих хәдисе бар. Ул синең гөнаһыңны калдыра. Кыямәткә кадәр. Шуңа күрә белегез, әгәр дә кырын гамәл кылдыгыз икән, һәм шунда бер килде икән, бер шунда ук малай кулын сындырып кайтып керде, җылап, или кыйнадылар дип, или егылдым дип. Фәәтбәгә сәбәбә. Бу дөньяда һәрбер әйбернең сәбәбе бар. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә җәмәгать әйтә, әгәр дә мин ди бәндәмә хәерлесен теләсәм ди, гөнаһ кылуга ди, аны бу дөньядан ди, минем белән очрашканчыга кадәр шушы гөнаһы өчен ди мин аны ди җәзаламыйча бу дөньядан алмамын ди. Хәерлесен теләсәм ди. Шуңа күрә безнең тормышта килгән авырлык та ул иншалла безнең кай вакытта адашып саташып китсәк, ул безнең гамәлләребезгә кәфәрәт булачак, иншалла. Аллаһ рәхмәте белән. Менә дин җәмәгать әйттем, ул тормышыбызга, безнең дөньябызга зур файда белән бирелде. Менә монда бер әйбер әйтәсем килә. Чөнки күптән түгел генә, күптән түгел дип әйтүем кайчан инде ул? Бүген безнең якшәмбе көн, бу була безнең э, пәнҗешәмбе, четверг көнне Казанда бер э, Казанда бер мәҗлестә булырга туры килде. Шунда мин вәгазь сөйләгәч, миңа бер э, туташ сорау бирде. Соравы болайрак. Менә ди, хәзрәт ди, сез ди, галәмне Аллаһ Тәгалә яраткан дип әйтәсез ди. Дөньяны, җир шарын. Менә әйтегез әле ди, Аллаһны кем яраткан алайса ди. Аллаһны кем яраткан алайса ди. Ул бит Җәмәгать, бу сорау күпләрне борчый. Һәм без аңа җавап бирергә әзер булырга тиеш. Менә ул ди каян пәйда булган ди. Менә ничек аңлатасыз аны? Менә җәмәгать дин шундый әйбер ул. Расулебез саллаллаһу алейхи вә сәлам әйтә, сез дик бу сахих хәдис. Сорау бирерсез ди. Безне кем яраткан дип, Аллаһ дип җавап бирерсез ди. Дөньяны кем яраткан дип сорау бирерсез, Аллаһ дип әйтерсез ди. Шунда ди пәйгамбәребез әйткән, шайтан сорау бирер, Аллаһны кем яраткан дип сорар ди. Менә шушында уйлаудан туктагыз ди. Быны мөселман кешесенә әйтсәң, менә кемнәр диндә, намазда, аларга әйтсәң, ул, аһа, ярар, ул иман китергән, Коръәнне күпме гыйлеме бар аның, ул инде аны ныгыган, шушы әйберләр, тиешле әйберләр барлыкка килгән күңелендә, акылында. Ә менә диннән ерак булган, намазда булмаган, динне аңламаган кешегә нәрсә дип әйтергә кирәк? Ул бит аны аңламый бу хәдисне. Ул әйтәчәк, Коръәндә дип әйтсәң, мин бит инде Коръәнгә иман китергән булсам, сездән болай сорап та тормыйм ди. Сорап та тормыйм ди. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм нишләделәр? Мөшрикләр алып бер сиякне, аның каршында шул сиякне ватып, ун итеп уып, дип өрделәр дә әйтеп, он кебек кулыннан очып китте дә, менә ди, сияк ди. Таралды. Өрдем, юкка чыкты. Ә син, Мөхәммәд, әйтәсең, шушы сөяк җыела дип. Менә ничек ти җыела бу сөяк ди. Ясин сүрәсендә бар бу. Ә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бер тапкыр бит сезне кем ди бар итте ди. Юктан ди. Икенче тапкыр ди, бер тапкыр эшләгән эшне ди, икенче тапкыр эшләү бит җиңелрәк ди. Бер тапкыр балта саплагач бит инде ике тапкыр бармакка суккач, бер тапкыр кулны кискәч, икенчесендә бит син беләсең. Аш пешергәч, оекбаш башлагач, болай бит тормыштан безнең. Ә? Аллаһ әйтә, мин бит ди бер тапкыр яраттым сезне ди. Менә ни өчен бу турыда әйтәм, җәмәгать? Кайчан кешеләргә әйтәсең? Иман китерегез, намаз укыгыз, бер-берегезгә авыр сүз әйтмәгез, гайбәт сөйләмәгез, Зина кылмагыз, туганнар белән арагызны өзмәгез, сабыр булыгыз, бер-берегезне гафу итә белегез. Ә бит Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бисмиллаһир рахманир рахим. Васари'у иля мәгъфирати мин раббикум ва җанна ардуха самавати вал ард. Ашыгыгыз ди Раббыгызның мәгъфирәтенә һәм җәннәткә, ул җәннәтнең зурлыгы ди күкләр һәм җирләргә тиң ди. Күкләр һәм җирләргә тиң ди. Угайдәт лил мөттәкин, ул мөттәкиннәргә әзерләнде ул җәннәт ди. Әлләзина юнфикуна фис сарраи вәд дарра вәл казимина әл гайз вәл гафина ганин нас. Ул ди мөминнәргә, мөттәкиннәргә әзерләнде. Ә алар ди мөттәкиннәр кемнәр алар дигәндә, фис сарраи вәд дарра авыр вакытта да, рәхәт вакытта да садака бирерләр. Вәл-кәзиминәл гайза, ачуларын тыярлар. Вәл-гафинә ганиннәс, берсен берсе гафу итә белерләр ди. Менә үпкәгез бармы берәр кешегә күңелегездә саклап йөрткән озак еллар? Аллаһ Тәгалә әйтә, алар мөттәкыйннәр, җәннәткә керәсе кешеләр алар ди, кешене гафу итә белерләр ди. Гафу итә белерләр алар ди. Менә бу ди сыйфатлары аларның ди. Менә нинди кирәк безгә имам? Менә шундый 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 имам кирәк. Нинди шофер кирәк? Менә шундый шундый шофер кирәк. Нинди белгеч кирәк? Менә шундый шундый белгеч кирәк. Менә аны кертелә. Җәннәт әһелләре нинди? Менә алар шундый шундый шундый. Без Аллаһка рәхмәтләнә, өметләнәбез. Менә җәмәгать шуңа күрә мин сезгә әйтәм, ишетәсез, күрәсез. Сезнең хәзрәтегез әйтә, ишетәсез, күрәсез. Әни каршыда, әти каршыда китап язылган. Аллаһ җәмәгать, Ал-Коръәни Кәримдә Аллаһ субхана тәгалә әйтә, Әлиф лам мим заликал китабу ла райба фи һудал лил муттакин аллазина юъминуна бил гайб. Алар, ди, бил-гайб, яшерен гыйлем, күрмичә дә ышанырлар. Әмма бу бит, җәмәгать, слепой ышану түгел. Минем әби, абы, абыстай булганга гына мин мөселман. Менә күрше, менә кайвакытта кеше намазга баса, намазга кемгә гыйбадәт кылганын белми. Менә белегез, нинди генә мөгамәләтме, фикхмы, гыйбадәтме, теләксә кайсы зур гыйлемнең нигезен алыгыз, Тәҗвидме, Коръән уку нигезләреме, гарәп телеме? Һәр бер әйбернең нигезендә ята лә илаһа иллаллаһ. Менә бу бөтен нәрсә нигезе. Шушы әйберне ышанмыйча кешенең гамәле дә кабул булмый. Эше дә хәерле булмый. Аның тормышы да хәерле булмый. Үлеме дә хәерле булмый. Ахирәтендә әйтмим дә инде. Лә илаһа иллаллаһ. Иң беренче Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә ныклы инану. Менә кайдан кешенең акылында һәм калебендә шиксез Аллаһка инану барлыкка килгәч кенә, ул намазга килеп басып Аллаһу әкбәр дип кулларын куй, куйган саен кемнең нинди кодрәтле затның каршына басканын аңлый ул. Ахирәткә дә, барзахка да, мәңгелек рәхәт бакчасы, мәңгелек газап чокырына да аның шиге булмый, ә бар мөселманнар арасында бу әйбергә шикләнеп караучылар. Ни өчен? Чөнки ул үзенең Раббысын белми. Ә кайчан ул Аллаһны белми, менә әйтәсең, бармы таныш врачың, авыртып тора идем, Алла сакласын, әлбәттә, бар. Кем ул? Мисал өчен, Аллаһ бармы бар? Кем ул? Нинди ул? Кайда ул? Бармы таныш врачың? Бар. Кайда соң ул? Исеме ничек аның? Фәлән фәләневич. Все, булды җиттеме сиңа информация? Юк, син сорыйсың әле. Кайда эшли соң ул? Менә минем йөрәгем авырта. О, ул менә как раз нейрохирург. Җиттеме сиңа шушы? Юк. Опыты бармы соң? О, инде 30 ел операция ясый. Заведующий кафедрой. Фәлән-фәлән, о стажы бик зур. Менә күбрәк бу шулай икән, заведующий икән, стажы бар икән, бик зур гыйлемле кеше икән. Булды, менә бу хәзер моңа ышанып барабыз инде. Гәрчә Аллаһ Тәгалә кулында булса да. Эчкән парацетамолның да авылдагы фельдшерның да, район больницасындагы врачның да кулында сәламәтлек юк. Аның кулында бар рецепт, аның кулында бар бер юнәлеш. Хирургның кулында бар пычак, скальпель тегү, ямап кую, ялгап кую. Ләкин шушы тәнеңдәге клеткаларыңның тоташып үсүләре, терелүләре ул Аллаһ кулында. Менә шушы ук хәзрәт әйтә, бик якын бер дус хәзрәтем әйтә, РКБга баргач ди, РКБга баргач ди, бер бер әбинең хәлен белергә бардым, үзем лично ди. Машина бәргән ди. И менә бу бар бит тазобедренный сөяк монда, шарнир. Бот сөяге, бот сөяге ялганган җир, билгә. Менә шул җәмәгать оясында, менә бу бот сөяге бит, йөри бит инде, шары бар бит, инде майланып тора әле ул. Шул чәрдәкләнгән, менә чәрдәкне ватылган, менә күз аны китерегез инде малның сөяге бит инде, чәрдәкләнде. Чәрдәкләнгән сөяк нишләтергә була? Әле карт апай, әби, 70 яшьтәге, 70-нең буягында. Врачлар моңа керүгә әйтәләр, әби, берничә итеп булмый, я алыштырырга кирәк, я моннан бер аяк белән чыгып китәсең, диләр сразу больниста, Казанда. Бу әби ике дә уйлап тормый, ярады, минем Раб Аллаһым бар минем, ди. Шулай ди, минем Аллаһым бар, ди. Миңа мин ди, шуның белән итермен, ди. Нимә инде теге бик игътибар итмиләр инде. Хәм җәмәгать бу әби ике аягында шалтыртатып чыгып китә. Банистан. Суставын да алыштырмыйлар. Сөяк беләсегез килсә, чәрдәкләнгән сөяк җәмәгать сеңерләр белән җыелып үсә. Беләсезме ничә ел әби? Кыямәт сүрәсе бар Коръәндә. Шул сүрәдә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Хәсрәткә калган кешенең җаны белән ант итәм. Әллә Аллаһ аның, әллә кеше мин аның сөякләрен җыя алмамын дип уйлыймы? Мин сезнең бармак эзләрегезгә кадәр кире төзәтермен ди. Шушы әби көн саен йөзгә, көненә 100 мәртәбә шушы беренче дүрт аятын кулын куй шунда куеп укый. Көн саен йөзәр мәртәбә шушы дүрт аятны шушы шушы сынган җиренә куеп укый. Врачлар шаккаталар. Томографиядә чыгып китә. Менә без бит кай вакытта җәмәгать ышанып та бетмибез догага да. Үзе кыла, Кулларын күтәреп. Ә үзе догага шикләнә. Зәкәрия алейхиссәлам 90 яшьлек бабай булган, аппак чәчле. Хатыны йөздә булган. Аның догасы бар Коръәни Кәримдә. Әй Раббым, ди, картайдым, тәннәрем сызлый, чәчем аппак, хатыным йөздә, бала алып кайта алмый, бесплодная, кысыр. Нәрсә сорый? Бала бир әле, ди. Бала бир әле, ди. Без бит әйтәбез, эй, мә, юк инде, булмаячак инде, булмый инде, дип. Аллаһ Тәгалә кая китә, җәмәгать? Аллаһ Тәгалә һәрвакытта безнең белән. Аның менә аның бер әйбердә дә ни юк. Кимчелеге һәм көчсезлеге юк аның. Ул абсолют. Ул абсолют. Һәм Зәкәрия алейһиссәламгә киләләр фәрештәләр, без сиңа сөенечле хәбәр алып. Шуңа күрә бала тугач, игълан итү сөннәт булып тора. Бала тугач, бала туды дип хәбәр итү, игълан итү ул сөннәт булып тора, шатлык. Зәкәрия алейһиссәламгә килеп әйтә, Коръәндә без сиңа сөенечле, шатлыклы хәбәр алып килдек дип, сөен дип. Зәкәриягә әйтә, балаң була дип. Ничек булыр, миңа бер галәмәтен бир дигәч, өч көн сөйләшә алмассың, ди бит Аллаһ Тәгалә. Зәкәрияга. Зикер кылырсың, сөйләшә алмассың. Менә көннәрдән бер көнне моның киресе пәйгамбәребезгә җәмәгать шушының ышануның киресе Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бер андай бу хәдиснең инде берничә төрле ние бар, э, версиясе бар, мәтене бар, э, тексты дип әйтик. Бер малай килеп зарлана күршесеннән, Менә ди, граница ди күрше белән ди. Күрше белән ди. Агач үсеп утыра ди. Миңа мишәйт итә ди. Сат дип әйтәм, сатмый ди. Бир дип әйтәм, бирми ди. Я Расулулла, ярдәм ит әле миңа дип килгән. Любой төннең теләс кайсы вакытында пәйгамбәребезгә килгәннәр, тапканнар, сөйләшкәннәр, бөтен кешегә ярдәм иткән ул. Юк дип әйткән чагы булмаган аның беркайчан да. Расулулла саллаллаху Юк дигән вакытта да ул өйрәтеп җибәргән, менә шушы әйттереп дип, анда да юк димәгән. Бу кешене чакыра бу, килсен әле монда ди. Килә. Пәйгамбәребез әйтә инде моңа саллаллаху алейһи вәсәлләм. Менә ди килгән ди монда ди дәгъва белдерә ди сиңа ди. Нинди сез ди сүзгә килгәнсез, күршеләр бит, ә күрше хакы җәмәгать бик зур. Күрше хакы бик зур. Бик зур. Шунда Расулыбыз әйтә, давай ди, миңа сат ди, пәйгамбәребез әйтә бит. Пәйгамбәр әйтә, менә без укыйбыз бит хәдисләрне. Пәйгамбәр саллаллаху әйтә, давай ди, миңа сат ди, агачыңны ди, миңа ди. Бу кеше әйтә, сатмыйм ди, минеке бит ди. Э, э, закон ди, минем яклы ди. Мин, мин ди, монда прав ди. Менә свидетельство БТИдан э, регистрация палатадан алган зәңгәр кәгазь язылган монда вид права собственность фәлән фәләннең җире дип язылган йорты дип. Хотя шунда кәгазьдә генә инде ул. Безнеке ул, на самом деле безнеке түгел ул. Потом безнеке булыр өчен без аны үзебез белән китерергә тиеш. Һәм аның белән идарә итәргә тиеш. Киләчәген белергә тиеш. Ә без белмибез, йорт белән нәрсә була. Шулай бит инде. Шуңа күрә бу әйтә юк ди, сатмыйм ди. Бүләк итсәң ди шушы агачыңны. Пәйгамбәребез әйтә, мин сиңа вәгъдә итәм ди, җәннәттә булачак сиңа агач ди. Бер караганда бит инде пәйгамбәр үзе әйтеп утыра, давай менә сиңа җәннәткә билет бирәм ди бит инде. Менә ди, ал ди. Бер шушы агачны гына бирергә кирәк. Билет сиңа ди. Җәннәттә синең агачың булгач бит инде син бит инде, иншалла. Бу кеше нәрсә ди? Менә андыйлар да бар. Мөселманнар арасында да. Ну, тәк, җәннәттәге агач, монда бакчада үсеп утыра. Җәннәттәгесеме, бакчадагысымы? Хәзер бу кешегә сорау туды. Җәннәттәге агачмы, мондагы агачмы? Бу юк ди. Расулулла юк. Әйтә моны мунафик булган дип инде бу кешене. Аңа да риза түгел. Шунда җәмәгать була Әбу Дагдах дигән бер сахаба булган шунда. Ул инде сикереп тора да, я Расулулла, хәзер дим инде бу агач итсә миңа буламы ди. Все, бу менә бит андыйлар да бар. А, тәк бу гамәлне эшләсәң, духа намазын укысаң, оказывается, кояш чыккач, әзрәк ярты сәгатьтә буыннарга ни була икән? Бу э, тәнгә буыннарга сәдака була икән. Тәһәҗҗүд укысаң, Аллаһ Тәгалә төшә икән. Өчтән бер өлешендә төнне өчкә бүлсәң, менә тәһәҗ ястү намазыннан сәхәр тәмамга кадәр өчкә бүлсәң, Өченче өлешенең башында укысаң, өченче өлешендә Аллаһ Тәгалә ул вакытта төшә икән, тыңлый икән, кемгә нәрсә кирәк дип йөри, сорый икән. Без капчыклар кебек ятабыз икән. Менә укырга кирәк дип берсе әйтә. О, авыз ачтырсаң ди бөтен озатырсаң дип була икән ди. Әнигә ди, кадер хөрмәт күрсәтсәң, Аллаһ Тәгалә әйтә, кадер хөрмәт күрсәтергә кушкан Коръәни Кәримдә, уф дип әйтмәгез, кырыс караш белән карамагыз әти-әниегезгә, башкасы. Шулай икән ди. Берәү ишет, сәмигънә вә атагънә, ишеттем һәм буйсындым ди. Әбу Дахлах йөреп бар, тукта, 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 ди, давай ди, ни, син минем кем икәнне беләсеңме? Беләм. Минем анда бер версия буенча 60 агачы булган, бер версия буенча 60 бакчасы булган Әбу Дахдахның. Давай, ди, син миңа бер агачны бир, ә мин сиңа бөтен бакчамны бирәм, ди. Бу бит инде теге зәгыйфь кешегә бу инде кайга инде дурак дип утыра икән инде монда берсе. Бер агачка 60 60 бакча бирү. Бу бит гарәпләрдә җәмәгать финик бакчасы булу, әле шунда коесы да булган аның. Бу бит инде миллиардер булган бит инде бу, миллиардер. Анда бит бөтен нәрсә кирәк тә булмаган. Гарәптә чүлдә аның финик агачы булса, дөясе булса, коесы булса булды. Бу самый бай кеше булган бу. Боларның берсе булган. Бу ике дә уйлап тормый, син ди шаярас, тегесе ышанмый. Юк инде ди, ышанмый. Зәгыйф. Кая инде ди син ди 60 бакча бирәсең инде бер агачка ди. Бирәм инде ди, ничек бирмәсен ди. Все, ялдаламыйм бит инде ди. Менә шаһитләр кул бирешәләр. Кул бирешәләр. Булды, әле кайта хатын чык, давай әйберләреңне җый, мин саттым бакчаны дип. Юк белән ди. Кемгә саттың? Нәрсәгә саттың? Күпмегә саттың ди. Аллаһ белән аның пәйгамбәренә саттым ди. Хатын, ой, әйбәт килешү булган бу ди. Бу да все булды ди. Баласының Аллаһ шабыдан финигын куеп, давай куегыз, бөтен әйберен калып чыгып китәләр. Килә пәйгамбәр янына, я ди, я Расулуллаһ, ну булдымы миңа ди. Агач ди. Юк ди, сиңа агач булмады ди. Пәйгамбәр ди. Нишләп ди? Сиңа целый бакча булды ди. Аллаһ та сиңа целый бакча бүләк итә ди. Андыйлар да бар. Безнең арабызда да шулай. Безнең арабызда монда утыручылар дип әйтмим, вообще дип әйтәм инде. Безнең арабызда дип өммәтне күз алдына куя. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману амину" ди. Әй иман китергәннәр, иман китерегез әле ди. Иман китерегез әле ди. Иман китергәннәргә әйтә. Иман китергәннәргә әйтә. Китермәгәннәргә түгел, җәмәгать. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә? Менә шушы Абу Дагдак мисалында. Иман китерегез әле. Менә кайчан кеше Аллаһ Тәгаләгә менә инануында, ныклыгында, аныңа ышануында ныклы була, ул Абу Дагдак кебек була, җәмәгать. Кайчан ул менә, ну, аның теге бераз икеле-өчле генә була, әлхәмдүлилләһ, анысына да шулай дип, ул инде беренче вариант кебек булырга может. Эх, дип, тукта әле, дип. Бирегә җыена да, кесәгә тыгып карый да, үземә дә җитми бит әле, ди. Ә Аллаһ Тәгаләнең вәгъдәсе бар. Менә шуңа күрә без әйтәбез, мин инде әйттем, менә Расулебез саллаллаһу алейһи вә сәлләм укый да яза да белмәгән, мәктәптә укымаган, институт тәмамламаган, бер укытучысы да булмаган аның. Аллаһ Тәгаләдән кала һәм Җәбраил алейһиссәламнән кала. Менә мин сорау бирдем. Мин әйттем ул ханымга, әйтәм, сез беренче сорауны тотыштырып калдырдыгыз. Әйтәм, сез биргән сорау, әйтәм, икенче сорау. Әйтәм, иң главный сорау калды. Башта әйтәм, шуңа җавап бирергә кирәк. Нинди ди? Әйтәм, беренче сорау бармы ул? Аллаһ или юкмы? Ну, русча әйтә инде ул, Бог ди. Әйтәм, есть он Бог или нет его, әйтәм, это первый вопрос. Ә әйтәм, ул каян икән, ансын әйтәм, икенче сорау, башта беренче сорауга җавап бирергә кирәк. Ә ничек җавап бирергә кирәк беренче сорауга? На поводу китергә кирәк түгел кешенең на поводу. Үзеңнекен әйтергә кирәк. Юк, менә бу беренче сорау, сез биргән икенче сорау бит. Ә Аллаһ бар бул дигәндә, мин әйтәм, Коръәни Кәримдә 6000 нән артык аять бар, 20 якынча. Шуның якынча 2000-е фәнни. Расулебез саллаллаһу 1570 нче елларга кадәр җир шарын тигез дип уйлаган, теге плоская дип уйлаганнар, хәтта сәфәргә чыкмаганнар, төшеп китә, обрыв, егыласың безднага дип, бармаганнар ерак сәфәрләргә. Аннан соң уйлаганнар, түп-түгәрәк дип. Шар кебек. Коръәни Кәрим җәмәгать әйтә, биосферический да страус йомыркасы кебегрәк сытыграк икәне турында Коръән әйтә. Расулебез чыкканмы космоска? Зур телескоп булганмы аның? Астрофизик булганмы ул? Коръәни Кәрим үләннәрнең ир һәм хатын җенесе бар икәнен, мужской һәм женский род бар икәнен үләннәрнең Коръән әйтә. Коръән әйтә, җәмәгать, озон, безнең Җир шарын каплап торучы 15 километрлы катлам барын сакчы нурланышлардан һәм башка әшәке әйберләрдән саклап тора торган шушы катламы бар икән, Коръән әйтә. Коръән әйтә кырмыска турында, Коръән әйтә үрмәкүч турында, Коръән әйтә бал корты турында, аларның оялары турында, сыердагын чыккан сөт турында әйтә. Әнидәге ана, хатын-кыздагы аналыкның өч каттан торганы турында әйтә. Эмбриология турында әйтә, диңгез турында әйтә, төше белән төс, аның кушылмалары турында әйтә. Бер генә сорау, Пәйгамбәребез моны каян белгән? Ул анда бармаган, аны күрмәгән, ул укымады, укый да белмәгән хәтта, яза да белмәгән хәтта. Ул аны каян белгән? Ярар, берсен әйттем, икесен. Но шушының әле бүгенге көндә ди һаман фән ачып бетермәгән. Боларның бөтенесен ул каян белгән? Бер генә источник шушы әйберне яратучы Аллаһ Субханаһу ва Тааля генә. Шуңа күрә иң беренче Аллаһ бармы бар, менә шушы Коръәннең без дәлиллибез икән, иң беренче илаһи китап икәнен, шундагы без әйтәбезме, Аллаһ безгә үзе турында, ә Коръән хак китап. Без Аллаһ турында беләбез, менә ул безгә Коръәндә үзе хакында болай дип әйтте. Аллаһу ла илаһа илля һуәл хайюл кайюм, ла та'хузуху синату ва ла наум. Аллаһ диде, армый, талмый, йокламый, ашамый. Аллаһ, галәм каян барлыкка килде, шартлау турында Коръән әйтте. Әгәр сорасаң атеисттан, каян барлыкка килде соң бу галәм? Менә бу телефон бит э, барлыкка килә аламы дип сора син аннан үзеңнән үзе, юк ди, моны ясаганнар ди. Ә галәм шартлау булган ди, ә шартлау ничек булган? Ике матдә булган ди, ә ике матдә каян барлыкка килгән дип сора. Каян соң алар? Менә барыбер шушы чылбырның күпме генә әйләндермә, моннан-моннан аның башы бар. Менә аның башы Аллаһ. Тумаган, тудырылмаган зат. Безгә кирәк тудырылу. Без буйсынабыз законга. Ләкин кояшка әйтә икән галимнәр, астрофизиклар, 15 миллиард ел дип, бер генә сорау. Кояш булмаганда көн белән төн юк иде, вакыт юк иде. Ничек булган соң алайса ул вакытта? Шуңа күрә белегез, секунд, минут, ай, ел, атна бу дөнья өчен кирәк. Бу дөньядан үлеп киттеңме, җаның чыкты, кабергә кердең, булды, синең өчен вакыт бетте. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин вакытны яраттым, кун фәякун. Мин әйтәм, всё, вакытың бетте, вакыты чыкты. Аллаһ Тәгалә вакытны бетерә, шуңа күрә шикләнергә ярамый, мәңгелек җәннәт һәм мәңгелек җәһәннәм дип. Аллаһ Тәгалә вакытны үзе куйды. Бу дөнья отчеты өчен, бу временный, теге пилотный проект дип әйтәләр, бу дөньяның әйтеп куйган Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә бу дөньяда чын дуслык та бик әз, чын мәхәббәт тә бик әз, чын ярдәм итү дә бик әз. Гомумән, чын, чын әйбер бик әз, бик күп кешедә маска. Ялган бик. Шуңа күрә мин элек аңламый идем, бу черки канаты кадәр дә тормый дип бу дөнья. Ул чыннан да шулай, җәмәгать. Җәннәттә бөтен рәхәтлек һәм бу дөньяда зур авырлык та юк, җәһәннәмдә бөтен зур газап. Менә Аллаһ Тәгалә бит күп мәртәбә әйтә, алданмагыз, алданмагыз, алданмагыз дип. Алданмагыз бу дөньяга дип. Алдаучы ул дип. Ул искусственный дөньяның да оста алдакчы юк. Дөньяның да оста алдакчы юк. Аңа кемнәр генә алданмады. Бөек-бөек галимнәр дә алданды аңа хәтта. Бөек-бөек галимнәр дә алданды. Шуңа күрә Аллаһ Субхана ва Тааля кем ул дигән вакытта, ул вакытны яраткан. Ул ничә мең еллар янып тора торган кояшны куйган. Аны җирнең спутнигы итеп айны куйган. Безнең һәрберебездә, менә монда 60, 70, 70-тән югарылыклар да бардыр. Мин, мин һәрберебезнең башы җәмәгать 0,5 миллиметр, 1 миллиметр да юк, 1 миллиметр да юк. Менә без бит үлемгә гаҗәпләнәбез. Ник яшәешкә беркем дә гаҗәпләнми? Карале, мин бит юк идем. Аллаһ Тәгалә мине шушы ярты күзгә дә күренми торган кечкенә генә күзәнәктән яратты. Шулай итеп, 80 ел буе тибеп тора торган йөрәк, акчасы да саласы юк, зарядкага да куясы юк, майлап та торасы юк, пневматика да түгел, тоташтырасы да юк. Күз яшь белән майланып тора, әле датчиклары куелган, үпкә сулап тора, кислород белән үпкәнең суы канны таратып тора бөтен органнарга, буындагы сөякләр майланып тора, шыкыртамасын дип. Бу каты әйбер, менә бу бит суксаң сына торган каты әйбер, шушы сыекчадан барлыкка килгән бит, сыекчадан шушы каты әйбер, җәмәгать. Алай утыртабыз, кәүсә үсеп чыга шушы әйбердән, аны әле үстерергә, ай-яй-яй. Үлемгә гаҗәпләнә адәм баласы, курка, тетрәнә, ләкин бит бу синең, син бит үзең теләп килмәдең бу дөньяга, беребез дә үзе теләп килмәде. Аллаһ Тәгалә бирде, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кодрәте булмаган, кодрәтенең чиге-чиге булмаган зат ул. Безне җәннәтле дә һәм җәһәннәмле дә итергә хирыслы зат. Шушы дөньяның хуҗасы Аллаһ Субхану ва Тәгалә. Һәм соңында әйтәсем килә, менә Әгәр дә без сезнең белән ислам диненең носительләре дип әйтик инде, безгә карап бәя бирәләр, безнең өстебездә зур бер хак бар, җәмәгать. Дин хакы, Алла хакы, күрше хакы, туган хакы, хатын хакы, хакы бар. Менә бер хәдисне әйтеп үтәсем килә сезгә Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең. Бу хәдистә Әхмәд ибн Ханбал Сөнән Әбу Дауд Әхмәд ибн Ханбалның 6 җыендагы 6 җыентыгы 133 нче бите, Әбу Даудның 2 җыентыгы 262 битендә бирелә торган хәдис. Дөрес хәдистә Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм болай ди: Иннәл муъминуна лиядруку би хуснил хулук дәрәҗәти саимил каим ди. Яхшы әдәпле, әхлаклы мөселман ди, көндез уразалар тотып, төннәрен намаз укый торган кешегә тиң ди. Менә белегез, әгәр дә кеше намазлы булып та теле тик тормаса, намазлы булып та күршесе аннан имин булмаса, намазлы булып та хатыны аннан авыр сүзләр ишетсә, намазлы булып та ирен санламаса, намазлы булып та туганнар белән арасын сакламаса, белегез, моның дине дөрес түгел. Чөнки ислам дине нәрсә дигәндә, ислам дине тигез була Аллаһка ышану, кушабыз намаз, кушабыз ураза, кушабыз зәкят, кушабыз хаҗ, тигез була әхлаклы мөселман. Менә шушы килеп чыгарга тиеш. Бу, бу мисал математический, аның суммасы да билгеле. Чөнки җәмәгать Расулебезнең шушы хәдисендә әдәпле, әхлаклы кыямәт көнендә нәрсә менә үлчәү. Иң авыр әйбер нәрсә булыр дигәндә нәрсә диде? Хәерле холык иң авыры булыр, диде. Икенче төрле әйткәндә, шәрех кылучылар шушы хәдисне әйтәләр, намазлы, уразалы кешенең әхлагы дөрес булыр, ди. Расулебез саллаллаһу алейһи сорагач, ни өчен килдең син дип, мин сезнең әдәбегезне, әхлагыгызны камилләштерер өчен килдем, ди. Камилләштерер өчен дип килдем, ди. Төп сәбәп, җәмәгать, тышкы кыяфәттә түгел, төп сәбәп менә монда һәм менә монда. Иман белән шушы тәкъвалыкта, ихсанда, ихласлылыкта бөтен әйбер. Һәм менә аның бер зур мисалы Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәмәгать килгәнче пәйгамбәр булып бу шушы Хиҗаз җирлегеннән чыгып, Гарәп ярымутравына, гарәпләргә, гөнаһка баткан гарәпләргә бит менә пәйгамбәр карагыз сез, пәйгамбәр булып килгән вакытта нинди дәрәҗәгә төшкәннәр иде яшәүчеләр, гарәпләр. Алай күлмәк тә тигез кия белмәгән кешеләр булган күбесе. Ятма ябып йөри торган. Шушында зинага баткан, балаларын, кыз балаларын үтерә торган, кредитка баткан, бик зур процент белән аларның коточкыч арта торган була бу әйберләре. Пәйгамбәребез килә. Ә пәйгамбәребез килгәндә, гарәпләр тән теге чагыштырып булмаслык ике зур олуг дәүләт аның шәүләсеннән куркып тора торган булалар. Берсе румнар, берсе фарсылар. Ике зур мощный держава була. Римлар да фарсылар. Аларда була көчле армия. Аларда була мәгърифәт, сәнәгать. Алга киткән алар бик гарәпләргә чагыштырган вакытта. Но аларда төшә әдәп-әхлак төшә бик каты. Бу ике дәүләттә, фарсы белән римларда, румнарда. Пәйгамбәребез килә, ике коралны алып килә. Иман белән Коръән белән сөннәтне алып килә. Шушы ике әйбер белән шушы төпкә, гөнаһка баткан гарәпләрне нинди биеклеккә күтәрә ул? Нинди биеклеккә күтәрә ул аларны? Һәм шуңа күрә галимнәр әйтәләр, менә иман берничә сыйфатын, мин ике гадәттә бер 10 минут шушы бер сәгать араны үтеп тә инде сезгә 15 минут, 15 минут килмәдем инде мин вәгазьне, шуңа күрә сабыр итәрсез, 15 минут өчен генә килмәдем. Менә шушы хәдисне шәрех кылганда галимнәр әйтәләр, әдәп-әхлак нәрсә ул дигән вакытта, белегез, менә безнең сезнең белән ун чагылышы булырга тиеш әдәп-әхлакның. Ун нигезе. Шуның җәмәгать берсе, мин бөтенесен дә сөйләмим, менә бу кеше әдәпле, әхлаклы дигәндә нә каян чыгып әйтәбез? Менә аның шундый-шундый сыйфатлары бар. Нинди сыйфатлары булырга тиеш? Ягъни әхлаклы мөселманның, әдәпле мөселманның нинди сыйфатлары булырга тиеш дигән вакытта, без әйтәбез, иң беренчесе ул тугрылык. Сүзендә тора торган кеше, әманәтен үти торган кеше, вәгъдәсен бозмый торган кеше. Хәтта Коръәни Кәримдә Аллаһ Субхану ва Тааля Мөэминнәр сүрәсендә дә әйтә, Мөэминнәр сүрәсендә дә әйтә, нәрсә ди? Валлазина хум ли аманатихим ва'дихим раун. Кемнәр, ди, ал үзләренә биргән әманәтне саклыйлар, ди. Ә ул сүрәнең башында Кад әфләхәл муъминун, уңышка ирештеләр шул мөэминнәр дип әйтә. Уңышка ирештеләр кемнәр? Менә шушындыйлар, вәгъдәләрен бозып тугрылыклы. Алайса бүгенге көндә теге әйтергә дә кайвакытта читен ну читен дип инде мөселманнар арасында берсен берсен алдалау, акча калганда берсен берсе урамда әйткәндә кидать итү. Ә бу нәрсә инде? Гайбәт. Шуңа күрә иң беренче ул мөселман Расулдан сорагач, куркак булырмы мөселман? Куркак булыр. Саран булырмы? Саран булыр. Ялганчы булырмы дигәч, юк, ялганчы мөселман булмас диде Расул саллаллаһу алейһи Моның ялгыз ярам икәне билгеле. Икенче җәмәгать хатаны таный белер мөселман кешесе. Менә Кайвакытта ир белән хатын сүзгә килде. Белә инде үзенең хаксыз икәнен. Без инде ирләр үзебезне җитәкче итеп һәм ничектер бер өстен күреп, безгә тәрбияләгән тәрбия дә шундый һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтте, Ниса сүрәсендә, Әр-риҗалу каввамуна аля-ниса дип, Мин инде берләрегезгә икенчеләрегездән өстенлек бирдем дип, бу җаваплылык дигән сүз. Или апай ялгышкан сеңлесе каршында. Абый энесе каршында ялгышкан. Әйдә, ул кем инде ул ди, аны ди, мин аны карап үстердем, теге борын астыннан сыек чагы биргәндә әле ди, мин аны гафу үтенеп торырга ди. Но белә үзенең гаепле икәнен, ул дөрес түгел икәнен белә. Нәрсә бу тәкәбберлек бу? Расулебездән сорагач, нәрсә ул тәкәбберлек? Менә мин матур киенеп йөрергә яратам, бу тәкәбберлекме дигәч, юк диде Пәйгамбәр саллаллаху Бу тәкәбберлек түгел, тәкәбберлекнең ике галәмәте булыр ди, зур. Берсе ди, дөреслекне танымау. Дөрес икәнен белә торып та. Икенчесе кешедән үзеңне өстен санау. Любой бер признак буенча, социальный положениеме, байлык, фәлән-фәләнович, төгән-төгәнович, Әйбер беләнме, авторитетме, башка әйберме? Өстен санау. Аллаһ Тәгалә барыгыз да бер тигез диде Расул саллаллаху Изге гамәлләрдән кала диде. Мөселман кешесе хатасын таный белер, Раббысы каршында тәүбә кыла. Рәнҗеткән кешене гафу итенә белер. Шуңа күрә банкротлар бар диде Расулыбыз. Банкрот кем ул дип сорагач, Пәйгамбәр саллаллаху сахабалар нәрсә диделәр? Безнең каршыбызда акчасын югалткан кеше инде ул диделәр. Шулай бит банкрот. Ләкин Пәйгамбәр әйтә, юк, чын банкрот әле ул дөнья кыямәт көндә килә, чыгарып чыгаралар сине. Фәлән ибне фәлән чык дип, фәрештә менә баскан, Пәйгамбәр әйтә бит, диск кебек менә шушы өстәл кебек тип-тигез була җир өсте, бер тау булмый, бер чокыр булмый. Тип-тигез була, халыклар җыелалар, җәннәт, җәһәннәм, всё күренеп тора, воочию күрәчәксез, ди. Әлхакумут тәкәсүр хәтта зуртумул мәкабир, кәллә сәүфә тәгъләмун, суммә кәллә сәүфә тәгъләмун. Кәл, кәллә ләү тәгъләмун гыйльмәл якин. Юк, ди, мин ди, сезгә ди, менә күргән кебек ышансагыз иде, эх, ди, бу дөньяда да, эх, ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, күргән кебек ышансагыз иде, ди. Килә шул, монда уже кеше инде нитә, шулай бит. Менә намазы булыр ди тау кебек, уразасы булыр ди, интеккән инде, тырышкан инде, молодец. Намазын да укыган, субханалла. Ястүгә дә килгән, ике иң авыр намаз иртәнге белән ястү бит инде. Килгән, тырышкан, уразасын да тоткан, эссе көннәрдә башы әйләнгән, тотасы да килгән, тырышкан инде, әлхәмдүлилләһ. Но шунда берәү әйтә, әй, Раббым, ди, минем бу кешегә иск бар, бу дөньяның закон теле белән сөйләшсәк. Иск подаю мин моңа. Нинди? Менә ул минем ике квадрат метрымны алды хаксызга. Җир бүлгәндә, күршедә. Ә ул минем гайбәтемне сөйләп, мине каралтып җирде. О, шайны ярар, бирегез намазын. Намазын бирдек. Беттеме? Юк, менә минеке дә бар. Сә уразасын бирегез. Менә бер нәрсәсез калыр ди. Намаз, то есть син тырыша, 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 тир түккән өчендер намаз укыган өчен, кем өчен ураза тоткансың, молодец. Саклагыз дигән сүз. Саклагыз, оберегайте ваши намазы ди Аллаһ Тәгалә. Ике төрле мәгънәдә, уку һәм аны саклау, югалтмау җәмәгать. Шуңа күрә кеше рәнҗеше бик, бик хәтәр әйбер. Кеше рәнҗеше. Үзеңә дә җитә, нәселеңә дә җитә. Бу моның достоверность дигән. Шуңа күрә кешене рәнҗетүдән, гайбәтеннән сак булырга кирәк мөселман кешесенә. Сак булырга кирәк. Бу уен эш әйбер түгел. Шуңа күрә хатаны таный белер мөселман кешесе. Өченчесе, ул хакыйкатьне күзәтә белә. Хакыйкатьне күзәтә белә. Хакыйкатьне күзәтә белә дигәндә, җәмәгать, менә без ашыгып бәя бирергә яратабыз кайвакытта. Менә күрергә туры килә инде. Мәчеткә киләбез дә, мин теге күргәнне әйтәм инде. Мәчеткә киләбез дә, җомга намазынамы, анда бөтен башка намазгамы. Ишеттеңме теге хәлне? Бер политика манда, ни манда, әйе, әйе. Менә еш шулай була. Кемнеңдер бер гамәле турында ишетәбез. 99% бер нәрсә белмибез без. Күп әйберне додумываем. Мөминнәр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иман китерүчеләр, кешеләргә карата кылган фарызларыгызның күбесе гөнаһтыр, сакланыгыз ди. Коръән Кәрим бу. Фараз, предположение. Шуңа шулай булгандыр да, шуңа шулай булгандыр әле ул. Наверное, шуңа шулай дип әйткәндер ул, шуңа шулай булгандыр ул. Ә без фактта бер, ул кеше может үзе дә аңлап бетермидер әле ул мескен. Җүнләп нәрсәгә нәрсә эшләгәнен. Но без уже беләбез. А на самом деле без үзебезне дә белмибез әле. Күп вакытта шулай килеп чыга. Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әй иман, әй кешеләр дип әйтә бу хәдисендә. Фараз кылудан сакланыгыз, фараз сүзләрнең иң ялганыдыр. Бер-берегез артыннан шымчыламагыз һәм тикшермәгез ди. Шымчылау нәрсә? Разведчик нәрсәгә чыга разведкага? Разведданныйлар җыерга. Шамчыламагыз дигән сүз кешенең гаебен табыр өчен артыннан тикшерү турында сүз бара. Артыннан тикшерү. Ну нәрсәгә кирәк сиңа кеше тормышы? Гайбәтнең җәмәгать шундый психологический аның бер ние бар. Гайбәт сөйләгәндә подсознательный кеше сөйләнелгән кешедән үзен өстенрәк тоя. Янәсе менә ул шундый түбәнлеккә төшкән. Ә менә без менә андыйлар түгел, без әйбәт. Аңа караганда әйбәтрәк дигән әйбер ята аның астында. Гайбәтне. Шуңа күрә хакыйкатьне күзәтү һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә ди? Әй иман китерүчеләр ди, әгәр дә сезгә берәр фасик дип әйтә э, Коръәни Кәримдә дә, фасик, бозык кеше мөселман булырга может? Может. Хәбәр китерсә ди, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Тикшерегез ул хәбәрне. Дөрес микән бу, юк микән? Ул хәбәрне тикшерегез сез, ди. Һәм нәрсә ди дәвам итеп? Белмичә, ди, гаепсез кешене, ди, зыян китереп, ахырдан үкенүегез бар, ди. Күп вакытта шулай була бит. Күп вакытта шулай була. Шуңа күрә ашыкма бәя бирергә. Ашыкма фараз кылырга, нәрсә булган, төгән булган, шуңа-шуңа болай абон тәгаен белмичә, әле дә белеп тә кайвакытта таманга туры килә, үз күзләрең белән күреп, үз колакларың белән ишетеп. Хәзер ялган бик күп, бик таралды, информа телефон. Шул ук аятьләр белән килеп төште телефоныгызга, хәдис. Сез тоттыгыз да җибәрдегез. Ә син беләсеңме, дөресме ул хәдис, юкмы? Анда алты намазны укырга дигән булса. Бидгать, ки кереп китте бер булма, диндә булмаган әйбер. Һә, шуның аркасында бер абый мескен биш, дүрт рәкәгать урынына биш рәкәгать укый башлады. Ул әйтә мин бераз теге арттырыбрак утрирую. Аять килде, дөресме соң аять? Үтә бер таралган бит бер ара теге. Телефонга сообщение, шуны җибәр, җибәрмәсәң, ун кешегә синең белән фәлән була, төгән, синең белән фәлән була, төгән була дип. Китте ни. Шуңа күрә без бит кибеткә кереп срогы чыккан колбаса ник салта алып ашамыйбыз? Ашамыйбыз. Мин тоже ашамыйм. Тәмлесе кирәк миңа да, свежий кирәк. Бу бит инде товар, информация тоже товар бит ул. Аның белән кемдер акча эшли әле. Информация белән безнең өчен ул керде чыкты. Шуңа күрә бу информациянең срогы чыкмаган микән инде моның? Ашарлык микән бу? Булган хәл микән бу, ә кешенең тормышына кагылса, ир белән хатын? Гайбәт. Гайшә алейһиссәлам, Гайшә радиаллаһу анһаның бит җәмәгать Мәдинә сасый пәйгамбәр хатыны турында. Мөселманнар кушылып, бай ипигә май белән бал ягып кебек. Андый вакытта бит тагын да тәмле чәй белән. Ә кеше ә зыян китерсәң, кемнеңдер талашуына сәбәпче булса, шулай бит инде. Дуслаштырасы урынга. Без дуслаштырырга бу тиеш бит инде асылда. Шуңа күрә тел шундый нәрсәдер инде ул, теге Җәлил хәзрәтнең шундый әйткән сүзе бар бит, берәү яр буенда утыра икән дип, су буенда, күршесе килгәндә нишләп утырасың дигәч, этемне саклыйм дип әйтә ди. Кайтып карагач, юк бит этем дигәч, телен чыгарып күрсәткән ди, менә, менә, менә ул дип. Шушы инде ул эт дип әйтә ди. Ул сөяксез, кечкенә генә уже Иркәләп сөяргә дә була, матур сүз дә әйтергә була. Ә шундый сүзләр әйтсә, кайвакытта еллар буе төзәлми. Кайтып үлгәнче дә төзәлмәскә мөмкин. Пычак ярасы төзәлә, тел ярасы төзәлми диләр бит. Шуңа күрә менә дин җәмәгать ахырда инде тәмамлыйк вәгазьне, бер сәгать утырдык, шулай бит аргансыздыр. Төгәлләп шуны әйтик, менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул кодрәтле, җаннарны алучы ул. Көннәрдән бер көнне Безгә дә киләчәк. Сәбәбен пока белмибез. Нәрсә була ул, рак буламы, инсульт буламы инде ул. Эш анда түгел. Эш, җәмәгать, шунда, фәрештәләр ике төрле килә. Берсе килеп әйтәчәк, курыкма, борчылма, тынычлан. Вакыйга сүрәсендә укысагыз, тынычлан, борчылма, бар да яхшы була, тынычландыралар сине. И алалар җаныңны. Ә кемгәдер инде дөбер-шатыр куркытып, Җан инде баш очыннан аяк очына бәргәләнә мескен, кая барасын сизә, сизде эшне. Ә нишләтеп булмый, Рабби рҗигуни дип әйтерсез, ди Аллаһ Коръән Кәримдә кире кайтар дип әйтерсез. Аллаһ Тәгалә җәмәгать кодрәтле. Ул җәннәтне дә, җәһәннәмне дә ясады, бар итте, бар. Аның аңа көче җитә. Менә Аллаһны белү кирәк. Аның нинди икәнен. Бу иң зур гыйлем. Шуннан соң менә безнең әле ради чего, кем өчен, нәрсә өчен тыелып калырга, нәрсә өчен корбан итергә, без бит болай гына бер әйбер дә эшләмибез без, тәккә генә. Ә менә аның тагын да мәгънәсе арта, көче арта, иманың ныгый, ихласлыгың, аның кем икәнен белгән вакытта. Тәвәккәл кылу һәм башка һәм башка. Шунда Аллаһ Раббыбыз бар бер күрүче, йокламаучы, ашамаучы, дөньяны әйләндереп торучы үз күчәрендә, кояш тирәли әйләндереп торучы, кышын китерүче, көзен китерүче. Беркемнең дә план буенча бармый тормыш. Кайсыгызныкы план буенча бара? Кем план буенча авырта? Кем план буенча үлә? Кем план буенча туа? Кем план буенча кулын сындыра? Ә? Юк. Беркемнеке дә юк. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз барыбер күрүче, белүче, кодрәтле, иге-чиге булмаган, дөньяга китерүче, җаныбызны алучы, кыямәт көндә терелтүче, бармак эзләренә кадәр, менә 8 миллиард кеше яши, беркем дә ошамаган. Ничә квадратный сантиметр бу бармак? Алар бит унау, беребездә генә. Шунда гына ничә бармак утыра, беребезнең ошамаган. Дөнья буенча бит уйлаган кешегә, җәмәгать, ярты миллиметрдан бит бу. И санап бетергесез әйберләре. Авырткач кына аңлыйбыз, шуңа күрә шөкер итү тиеш. Фарыз, вәҗиб дип әйтәләр, шөкер итү, Аллага шөкер дип әйтү. Аллаһ Тәгалә мәхәлләгезгә бәрәкәт, сәгадәт бирсен. Ныклы, иманлы, ихласлы булып, иншаллаһ, гамәл, гыйбадәт белән җирлегегезгә мөселманнар артып, аларның сыйфатлары артып, дус-данә булып, бер-беребезгә ярдәмчел, ярдәмчел булмасак та сабыр булырга инде. Кичерә белергә, бер-беребезне гафу итә белергә, иншалла, бигрәк тә гаиләдә бер-бергә матур сүзләр әйтү, теге 60 ел бергә яшәгән әби белән бабайдан теге бабай ике сүзнең берендә әбигә матурым ди икән. Ике, 60 ел бергә яшәсәләр дә, ике сүзнең берендә матурым ди икән. Шаккатып карап торган бер яшь егет моңа. Сөбханалла, вот мәхәббәт, вот хөрмәт, ничек 60 ел бергә яшәп тә шулай матур дип тора аласың, бабай дигәч, бабай инде аптырап тормаган, менә 83 яшь бит инде, балам, безгә хәзер 60 ел бергә яшибез. Башлар бик авырта, хәтер бик начар, әбинең исемен онытканга 5 ел инде дип әйтә. Просто исемен хәтерләмим дип әйтә. Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер-берегезгә матур сүзләр әйтегез, арагыздагы мәхәббәтне арттырыр дигән хәдисе бар шундый. Онытып җибәрә кирәк әзрәк. Матур сүзләр бар бит, шаккатсын. Әллә нигә бер әйтмәгез инде, ул авыртасың әллә дигән может инде елга бер тапкыр әйтсәң, нәрсә булды диячәк. Сразу градусны киләчәк инде, сорый да артачак. Шуңа күрә теге пәйгамбәребез әйткән, һәрбер нигә дигән, һәрбер кешегә бара торган бүләк дигән ул якты елмаю һәм ачык йөз дигән. Байлык белән алынмаган йөрәкләрне дигән Расулебез. Байлык белән алынмаган йөрәкләрне елмаю һәм ачык йөз белән алырсың дигән. Елмаек күбрәк, матур сүзләр әйтик. Тормыш шуннан матураер, иншалла, һәрберебез үзебез үзебезгә җавап бирә. Киләчәктә матур очрашып күрешергә насыйп итсен Аллаһ Раббыбыз һәм инде бу дөньядан иман белән үтеп, менә шунда очрашкан кебек үзенең җәннәтендә дә бергә очрашып күрешергә Аллаһ Раббыбыз насыйп әйләсә. Әле бер җиде минут бар ич ахшамга хәтле. Ничә минут бар? Теге кеше бер җиде минут бар әле ахшамга хәтле. Ничәдә соң ахшам? Әйе. 12 минут. Ә? 12. 13 минутта. Бер вопрос бирим ме мин Әйе, сезгә? намаз укырбыз, анда чәй эчәрбез. Бер вопрос бирим Потому ме? что минут. хәзрәтнең бик эше пошам, намаз ай ахшам укыганда бик ашап утырырбызмы инде, дөресме? Дөрес бит инде. Ярар, ярар, ахшам Ахшам, ахшамга хәтле мин әйтәм, вәгазьне сөйләгез, аннары ахшам укыгач чәй эчәрбез, ярыймы Давыт абый, Давыт хәзрәт? Ахшамга хәтле бик. Күп түгел инде, бер 12 минутта дисезме? Биш җиде минутта, әйе. Сорау бирергә була, но гадәттә сорау әдәп-әхлак буенча башта хәзрәткә бирергә тиеш местный. Аннан соң инде хәзрәтнең җавабы булмаса гына, теге районыбызның мөхтәсибенә бирергә тиеш. Районның мөхтәсибе җавап бирмәсә инде муфтига бирергә тиеш. Анда да җавап булмаса инде килгән хәзрәткә бирергә тиеш. Ул үзе хәзрәт. Шуңа күрә, ә? Ул үзе хәзрәт дип. Әйе. Менә шундый тәртип инде. Нинди сорау соң? Юк, тема шундыйрак иде ул, сез шундыйган иттегез дә. Менә, менә э, э, мин үзем авырсынам, ну, җавап бирәм инде мин, әйме, ничек тә. Ну, менә сез ничек бирер идегез микән шул вопросны? Менә Аллаһ Тәгаләдән бит башка бер нәрсә дә ителми ди. Бүген дә сез әйттегез, бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләдән шулай бит инде, анысы нитеп безнең затны. Ну, менә безгә шундый вопрослар биргәлиләр менә кайсы вакытта. Менә э, Миңа Аллаһ Тәгалә шулай кушкан инде, мин шуның өчен шулай йөрим инде дигән шикелле. Теге бомжика, бомжика пример әйтәм, аракы эчеп йөри икән, нитә инде. Менә сез шундый кешеләргә ничек итеп үзегез ответ бирәсез? Мин просто менә шуны без дә бирәбез инде аңар, но сезнеке ничек микән дип нитәсем килә минем. Тәкъдир мәсьәләсе, язмыш мәсьәләсе инде бу. Миңа менә сиңа шулай язган, менә миңа сиңа намаз укырга язган, менә миңа язмаган. Сиңа менә урларга язмаган, менә миңа инде урларга язган инде, грубо говоря. Но мин инде һәрвакытта теге әгәр дә теге реаль тормышта сорау бирүченең кем икәненә карыйм инде. Теге гомум формада бирергә була һәм кешенең кем икәненә карап конкретно бирергә була. Гомум формада биргән вакытта Әйтәбез, каян беләсең дип. Каян беләсең шулай икән? Язмышны беркем белми. Тәкъдирне беркем белми. Аның бөтен хикмәте дә шулай. Расулебез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ике кешенең бәхәсләшеп торганын күргәч, тәкъдир турында. Йөзе кызара, гранат суы сипкән кебек, ди, ачулана, менә ди, сезгә кадәр яшәүчеләр дә шуның аркасында һәлак булдылар. Тәкъдир була, әйтә галимнәр, ике төрле. Берсе аның үзгәртеп булмый торган, берсенә йогынты ясап була. Мисал өчен, менә мин ир бала булып туганмын, сайлый алмадым. Мин туганмын Татарстан җирлегендә Саба районында. Сайлый алмадым. Мин чәч төсемне, күзләремне сайлый алмадым. Менә үз бу да менә мисал өчен да нигез. Бар шундый. Ә бар мисал өчен, менә мин эштән кайтканда теге култык астына кыстырып колхозныкы дип 2 килограмм фураж урлап кайтырга могу. Могу бу Аллаһ Тәгалә тыйган бу дип, бу харам дип, бу караклык дип мин аны калдырып кайтырга могу. Кайчан адәм баласының каршында сайлау бар, менә зур юл, киң тәкъдир. Менә моннан да барырга була, менә моннан да барырга була, моннан да барырга була. Аллаһ Субхана ва Тәгалә тәкъдирне без без белмибез. Безнең белмәү дә ул тәкъдир. Кайсы яктан бару юлның, ул тәкъдир. Ләкин адәм баласының кодрәте чикләнгән. Ник бөтенебез дә миллиардерлар түгел? Ләкин Аллаһ Тәгалә ризык эшләргә бөтен мөмкинлек биргән. Әгәр дә Аллаһ әйтә, әгәр дә ди, бөтенегезгә бер тигез байлык бирсәм, ди, сез күбегез бозыклыкка батар идегез, ди. Гөнаһ кылыр идегез, ди. Акча булмау, мөмкинлек булмау гына тыеп тора, ди. Шуңа күрә сорыйбыз, ә син тәкъдирне каян беләсең? Белмисең. Тәкъдирне беркем дә белми. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә сиңа мөмкинлек биргән икән, синең кайсы әйберне сайлавың, мәчеткә барыргамы, арыш маенамы? Теге бер мәҗлестә утырганда, ди, бер хәзрәт сөйли, бер 80 яшьлек бабайның юбилее, ди. Хә, аш башланганчы да сөйләшеп киттек, ди. Ничә 80 яшь менә, субханалла, бабай әле сәламәтлеге дә нинди. Үзе чыгып каршы алды, ди. Нидән, йорттан инде аякта, ди. Хәзер менә Мин сорыйм, ди, ничәнче елларда яши? Менә шул елларда туган инде бу, инде 40 нчы еллардан, 30 нчы еллардан инде, бу ничә ел булган элек хәл инде бу. Абзый, яшегез дә бар, субхан, яшәгәнсез дә, бу гомер буе начальник булып эшләгән кеше, партия вакытларында. Намаз җомгаларга йөрисеңме соң, намаз укыйсыңмы соң дип сорыйм, ди. Миннән сорый, ничә яшь сиңа, хәзрәт? 50. 47 булган инде вакытларда, 45. Аңа инде, хей, син миннән бит әле, минем ярты, ярты яшем кадәр яшь. Син, синнән була, син туган вакытында башка булган, еллар шундый булган. Ә мин уйлап кара, нинди елларда туганмын. Дин юк. Вакыт. Әти-әни өйдә өйрәтмәгән, әни доярка, әти колхозчы. Көне-төн эштә. Мәктәптә ул вакытта Аллаһ юк дип өйрәттеләр. Безне йодрык күрсәттеләр. Хәзер миңа 80, бил бөгелми, баш эшләми. Мин ничек укыйм соң аны? Сиңа әйтергә җиңел, 45-тә, миңа 80. Ә мин дә ди, әшәке инде ди. Сөйләшеп утырып 45 минут ди, беләм ди, моның ди бер гадәте бар икәнен. Сорыйм ди. Абзый, ярар, аңладым. Ә болай бер сорау бар иде. Аракы эчәсеңме соң дип сорыйм ди. Хәзрәт, болай эчмим инде, но бик зур бәйрәмнәрдә генә әзрәк булгалый ди. Ярар. Тагын бер сорау бар, абзый. Нинди? Арак эчәргә кем өйрәтте? Әни өйрәттеме или колхозчы да яки или әти өйрәттеме колхозчы? Или мәктәптә дәрес кердеме? Или институтта зачет бирдегезме? Син бит әйтәсең, диндә өйрәтүче булмады. Әнидән дә вакыты вакыты булмады. Ну, арак эчәргә кем өйрәтте соң? Әниме, әтиме? Или мәктәптәме? Ничек инде? Ничек инде? Болай ничек инде? Соң, ничек булсын, хәзрәт? Дуслар инде, әйдә. Уважаешь, не уважаешь? Тегесе бусы. Дуслар, ярар, дусларга ярар, дусларга ярар. Авылыгызда мәчет бармы соң? Бар. Җомгага азан әйтәме соң? Әйтә. Бер-ике балалы булса да балай барамы соң? Бара. Нигә йөрмисең? Арыш маена йөргәнсең бит. Менә анда мәчеткә ник йөрмисең? Тәкъдирең синең җәмәгать, җаның чыкканчага кадәр бугазың менә монда килеп терәлгәнче, менә моннан чыкканчы. Синең әле тәкъдирең, менә юл бар синең. Коръәни Кәримдә Инсан сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй, яратканчы адәм баласы беркем түгел иде, ди. Без аңа, ди, юлны күрсәтербез, йә рәхмәтле мөэмин булыр, йә рәхмәтсез мөшрик булыр, ди. Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә дә ике бер тигез бәхет булырга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә алан дип әйтә кешегә беренче аның тәкъдирне белми. Пока аның выборы бар, сайлау мөмкинлеге, Ул тәкъдиргә сылтау гөнаһ ул ярамый. Әгәр дә инде аны бәйләп, мәҗбүр итеп чукындырсалар, мәҗбүр итеп бәйләп теге мөртәт итсәләр, монда сүз дә юк. А пока ул исән-сау, аягы йөреп тора, башы эшләп тора, тәкъдире теле әйләнеп тора, бу тәкъдир белән аклану бу, бу ялган бу. Бу үзенә теге ни өчен зур акчалар эшләмисең? Эй, акча кеше боза, инде бер нәрсә юк дип менә теге сәбәпне ала, үзен аклар өчен бер сәбәп китереп куя үзенә. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, һәр кеше үзе һәрбер кылган риза булып йөри. Шуңа күрә монда менә шундый җавап, әгәр дә инде кешенең шөгылен белгән очракта, аның дөнья тормышын белгән очракта, тормышыннан бер мисаллар китереп, аңа инде егылып мәтәлү кулыңы, ә бу тәкъдир сайламадың. Әгәр дә синең тоз сибеп куярга мөмкинлек бар, менә инде Трасса, М7, тыж-быж машина. Аллага тапшырдым, бәрсә бәрә, бәрмәсә юк, миңа шулай язган инде дип. Ник чыкмыйсың машина каршына? Чык тор да чык. Тәкъдир шулай дип инде, миңа язган ди инде, менә намаз укымаска ди. Ни язган ди? Алайса дигән, тотта дигән, чык машина каршына дигән, турыдан-туры дигән, бәрсә бәрә, бәрмәсә юк ди. Тәкъдир минем шулай дип дигән. Ник сайлыйсың бит? Нишләп колбасаны сайлап аласың кибеттә, нишләп ипине сайлыйсың бит кругом, ә ник диндә сайламыйсың? Пожалуйста, менә шулай дип аңлатырга була кешегә инде. Булдымы? Вакыт тутырдык. Ярар, субханак Аллаһумма ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта. Әйдә, дога.